Эфирда яңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез, бүгенге чыгарылышның төп темалары. Хөнәр энергиясы. Әлмәт политехник техникумында 30-дан артык хезмәткәрләрнең фотокүргәзмәсе ачылды. Возможно, самый главный выбор в своей жизни. Бөгелмә сандугачы. Үзешчән җырчы Гөлгенә Авзалова 75 яшен билгеләп узды. Менә Аллаһы Тәгалә талантны биргән, күрәмсең халыкка хезмәт итүнең юлын Гөлгенә ханым менә шушы үзенең җырлары аша башкара. Азнакай көрәшчеләре җиңүче. Инсаф Сылтанов истәлегенә көрәш буенча республика күләм турниры узды. Ул бик эшчән кеше, кешелекле кеше. Аны әйтергә була инде ул спортсмен да, артист та. Ул менә шулай иттереп, бөтенесен, бөтен нидә шулай әйдәп баручы җитәкче инде. Әлмәт политехник техникумында хөнәр энергиясы профориентация фотокүргәзмәсе ачылды. Ул медиа үзәк һәм Татнефть персоналы белән эшләү идарәсе көче белән оештырылган. Экспозициядә Татнефть төркеме предприятиеләре хезмәткәрләренең гамәлдәге хезмәткәрләре геройлары булган 30-дан артык фотокартина тәкъдим ителде. Теманы Алсу Әхмәтҗанова дәвам итә. Эшче һөнәренең өстенлекләрен, аның алга таба үстерү мөмкинлекләрен күрсәтү. Әлеге профориентация фотокүргәзмәсенең төп юлламасы. Күп дистә еллар дәвамында Татнефть үсеп килүче буынның һөнәри юнәлеш сайлауында зур роль уйный. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, мондый күргәзмәне үткәрү фәнни техник һәм җитештерү потенциалын күтәрүгә хезмәт итәчәк. Шулай ук булачак техникум укучылары һөнәре турындагы белемнәрне киңәйтәчәк. Выставка – это одно из мероприятий, которое входит в ежегодный план по работе с нашими будущими работниками. Күргәзмә ул киләчәк хезмәткәрләр белән эшләү буенча еллык планга керә торган чараларның берсе. Бу һөнәри юнәлеш. Мондый күргәзмә ярдәмендә без булачак нефтьчеләрне, безнең потенциаль хезмәткәрләрне чынбарлыкта булган нефть тармагы белән тирәнрәк таныштырабыз. Социальных работников в те реалии, которые есть сейчас на самом деле. Бүгенге фотокүргәзмә геройлары ул кайчандыр һөнәрне аңлы рәвештә сайлаган һәм бүген осталыкның яңа баскычларына таба хәрәкәт иткән Татнефть компаниясе хезмәткәрләре. Нәкъ менә аларның хезмәте бүген җитештерүне алга таба этәрә. Һәр фотосурәттән нефтьчеләрнең елмаюын, киләчәккә карашларын, уңай энергетикасын күзәтергә була. У меня сложилось такое очень необычное впечатление. Фотокүргәзмәне караганнан соң миндә гадәти булмаган тәэсирләр туды. Чөнки үзем өчен эшче һөнәре безнең илнең нигезе булуын белдем. Һөнәри эшчеләрнең хезмәт хаклары елдан-ел арта, чөнки кадрлар кытлыгы күзәтелә. У инженерных. Сейчас огромный дефицит таких кадров. Татнефть тарафыннан үткәрелә торган әлеге һөнәр юнәлеш студентларны уку йортларын тәмамлагач, алдагы конкуренцияга әзер булырга өнди. Аның мөһимлеге турында Әлмәт политехника техникумы директоры орынбасары Рафаэль Ганиев та ассызыклады. Очень большой отклик, интерес вызвал у студентов. Студентларда фотокүргәзмә бик зур кызыксыну уятты. Күргәзмәне 2200-дән артык студент карады. Һәм алар инде үз тормышында төп сайлау мөмкинлегенә ирешә алдылар дип саныйм. Возможно, самый главный выбор в своей жизни. Әлеге профориентация фотокүргәзмәсе Татарстан нефть төбәге шәһәрләре буйлап узачак һәм 6 декабрьдә үз эшен Тольяттида тамамлый. Алсу Әхмәтҗанова, Лия Моратова, яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Быелдан башлап исәпләүләр суммасы 300 сумнан кимрәк булса, салым хәбәрнамәсе салым түләүчегә җибәрелми. Республикада андый гражданнар 408 мең. Алар алдагы салым чорында сумма 300 сумнан артса яки 3 еллык чор тәмамланган очракта хәбәрнамә алачак. Салым түләүдә тагын нинди яңалыклар бар һәм аларны кайчанга кадәр түләргә кирәклеге турында федераль салым хезмәтенең районара инспекциясендә сөйләделәр. Быел милек салымын түләү срогы 2 декабрь. Бу көннән милек салымын түләмәүчеләр автомат рәвештә бурычлылар категориясенә күчә. Мәҗбүри түләтү чараларын кулланмас өчен салым хезмәте белгечләре якын арада милек салымнарын түләргә киңәш итә. Шәһәр халкы бәхет хатлары алдык, инде түләргә дә өлгердек ди. Налоги надо оплачивать вовремя, я уже оплатил. Платила, все нормально. Я муж ответственный. Транспортный налог уже заплатил, все. Пенсионеры все ответственны, наверное. Никогда не задерживают.
Солым органнары үз чиратында агымдагы елның 2 декабреннән дә соңга калмыйча милеккә, җир, транспорт һәм аерым очракларда физик затлар кеременә солым түләргә кирәклеген искә төшерә. Пользователям личного кабинета налогоплательщика. Солым түләүченең шәхси кабинетыннан файдаланучыларга солым хәбәрнамәләре электрон рәвештә килә. Әлеге сервиска тоташмаганнарга солым кәгазьләре якын арада почта хезмәте тарафыннан җиткереләчәк. Кәгазь хәбәрнамә аша солым белдерүләрен алуга бәйле уңайсызлыкларны булдырмас өчен солым органнары физик затлар солымнары мобиль кушымтасы яки солым түләүченең шәхси кабинеты аша электрон хезмәттәшлеккә күчәргә киңәш итә. Или личный кабинет налогоплательщика. Түләү кәгазьләрендә солымнарны тиз түләү өчен реквизитлар бар. Бу исәпләүләрнең уникаль идентификаторы, штрих-код һәм QR-код. Шунда искәртик, милек солымнары солым органнары тарафыннан барлык ташламаларны исәпкә алып түләүгә куелган. Һәр муниципаль берәмлектә милек солымнары буенча ставкалар һәм ташламалар турында тулырак мәгълүматны Россия Федераль солым хезмәте сайтындагы милек солымнары буенча ставкалар һәм ташламалар турында белешмә интернет-сервисыннан карарга мөмкин. Исәпләнгән солымнарны берничә минут эчендә Федераль солым хезмәте сайтында физик затлар солымнары мобиль кушымтасы аша яки дәүләт хезмәткәрләре порталында түләргә мөмкин. Оператив мәгълүматлар буенча бүгенге республиканың солым органнарына 4 миллиард сум күчерелгән. Гражданнарның активлыгы елдан-ел арта ди белгечләр. 2022 елда физик затларның исәпләнгән милек солымнары суммасыннан керемнәр 98,9% тәшкил итсә, 2023 елда бу сан 99,1%-ка күтәрелә. Алсу Нуриева, Олег Павлов, Рамил Базартинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Шигырь сөючеләр игътибарына колабызда тагын бер шигъри җыентык дөнья күрде. Аның авторы Әлмәт Татар дәүләт драма театры артисты Резеда Хәйретдинова. Китапны ул беренчеләрдән булып туган көнендә хезмәттәшләре, дуслары һәм туганнарына тәкъдим итте. Үзе актриса, үзе шагыйрә, үзе режиссер, үзе драматург та. Резеда Хәйретдинова Сафинаның соңгы 3 шөгыле шәхсән минем өчен генә түгел, күп санлы тамашачыларына да соңгы елларның хәерле ачышы булгандыр мөгаен. Узган сезонда эшли башлаган арт мәйданчыкта Резеда авторлыгы һәм режиссерлыгында чыга торган кичәләр, зур сәхнәдә куелучы тамашалар да бар. Мисал өчен театрның 80 еллыгына багышланган юбилей кичәсе Резеда Хәйретдинованың хезмәте. Тамашачылар йөрәгендә үз урынын алган киңәш кирәк спектакленең авторы да Резеда. Сценарий авторы буларак, талантлы актриса буларак беләбез, җырлавы бит инде аның моң шишмәсе агылып тора, шилтерәп тораның. Менә бик шат мин шундый күп кырлы шәхеснең тагын бер иҗади өлкәдә үзен танытуы. Резеда моя давняя знакомая, когда я работала в театре, мы были коллегами. Резеда белән без кайчандыр бергә эшләгән идек. Шул вакыттан бирле аның иҗатын яратып күзәтәм. Бүген дә Резеда өчен шатланып утырдым. Үз хыялыңны чынга ашыру зур бәхет бит ул. И искренне рада за то, что она не останавливается и движется навстречу к своим желаниям и воплощает в реальность все свои мечты. Миңа рәхәт. Шул рәхәтем өчен ниләр эшлим сиңа? Ни әйтим? Син зурладың мине. Рәхмәт сиңа. Сөенечтән торган хәятым. Резеда беренче җыентыгын хәят дип атаган. Анда авторның рифмага салынган төрле уйланулары, хис кичерешләре, борчу сагышлары, шатлык сөенечләре урын алган. Карап түгел дөньям, тимәгенә, үзе таптыр, үзе ипирке. Давыл купса, ясыйм тукталышлар, адашмасын дип һичбер кем. Рәдифә Нигъманова, Рамил Базардинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә татар мәдәнияты үзәгендә Гөлгенә Авзалованың 75 яшенә багышланган юбилей кичәсе булып узды. Юбилер тамашачыга Бөгелмә җырчы сандугачы буларак таныш. Бу көнне татар җырларын башкаручы үзешчән җырчыны котларга олысы да, кечесе дә килгән иде. Тантананы Бөгелмә җыры белән башлап җибәрделәр. Бу аңлашылады. Бөгелмәлеләргә әлеге җырны нәкъ менә Гөлгенә Авзалова танытты. Бүген аның гомер бәйрәме, 75 яшьлек юбилее. Гөлгенә Авзалова 50 ел дәвамында халыкны сокландырып татар җырларын башкара. Ул әле бүген дә яшь
сәхнәдә курчак кебек, аңарга беркем бирмәс 75 яшенә. Менә Аллаһы Тәгалә талантны биргән, күрәмсең халыкка хезмәт итүнең юлын Гөлгенә ханым менә шушы үзенең җырлары аша башкара. Ходай Тәгалә аңарга исәнлек бирсен, саулык бирсен, аһаң бирсен, тавыш бирсен. Без Бөгелмә халкын бик яратабыз, аның җырларын рәхәтләнеп тыңлыйбыз һәм үзебезгә көч алабыз. Менә ул безнең татар моңнарын киләчәк буыннарга дәвам итеп яшьләргә халкыбызның моңнарын бүләк итүче кеше. Гөлгенә Авзалова үз гомерендә китапханәче дә, балалар бакчасында няня да, трикотаж фабрикасында бәйләүче дә, Татнефть институтында лаборант та булып эшли. Һөнәрләрне күп алыштырырга туры килсә дә, ул бер нәрсәгә тугрыклы булып кала — җырга. Гөлгенә ханым тумышы белән Әлмәт районының Норатлы авылыннан. Ходай биргән талант та шул яклардан ди ул. Дөресен әйткән вакытта мәктәпкә йөри башлагач тында мине укытучылар үзләре белән концертларына алалар иде. Шуны уйлап әйтәсең бит инде дөресен әйткәндә. Менә шуннан киттем дип әйтсәм дә ярый. Шунында 3 яшь булгандырмын, 4 яшь булгандырмы, Кемеровда эшләгән минем дәдиләр кайталар кунакка. Элек бит инде без авылда мич башында анда шаршау шикелле әйбер бар, пәрдәне ачып, шуннан җырлатканнары хәтеремдә. Шомыртым дигән җырны абый әйтмешли мәрхүм инде хәзер. Апаем менә шул матур җырыңны җырла әле дип, менә сәхнәдән беренче чыгуны мин шулдыр дип уйлыйм. Узган гасырның 80нче елларында Әлмәт шәһәрендә татар җыры бәйгесе үткәрелә. 200гә якын хәвәскәр җырчы катнашкан конкурста 3 турны уңышлы үтеп, Гөлгенә ханым татар җырын иң оста башкаручылар бәйгесе лауреаты дигән мактаулы исемгә лаек була. Моннан тыш, Җизнәкәй ансамблен оештыручы, Сердәшләр ансамблен халык ансамбле югарылыгына күтәрүче дә. Татар мәдәният үзәгендә килеп җырлый башлагач, бик озак еллар әле үзе татар яшьләрен оештырып, җырга өйрәтеп, татар халкының фольклорына өйрәтеп, шушы талантлы яшьләрне республика күләм фестивальләргә алып, беренче урыннарны алган шундый хезмәт яратучы, сәнгать яратучы ханым. Гөлгенә Авзалова бу көнне туганнарыннан, дусларыннан, сердәшләреннән котлаулар кабул итте. Үзе яраткан җырларын башкарды. Айгөл Шәрәфиева, Ямяхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакайда Россия торак коммуналь хуҗалыгының мактаулы хезмәткәре, Татарстан Республикасының атказанган торак коммуналь хезмәткәре Инсаф Солтанов истәлегенә көрәш буенча республика күләм турнир булып узды. Анда барысы 12 команда көч сынашып, азнакайлылар җиңү яулады. Спорт бәйрәмендә Татарстан Республикасыннан тыш Башкортстаннан, шулай ук Оренбург өлкәсеннән килгән көрәшчеләр дә бар иде. 11нче тапкыр оештырылган ярышлар хакында тулырак Эльмира Шәрифуллина сюжетында. Инсаф Солтанов үзелә көрәшче була. Күп еллар районда көрәш федерациясе рәисе булып санала. Бүгенге очрашуда аның балалары да катнаша. Марат Инсафович, менә әти буларак нинди кеше иде ул? Сөйләп китегез әле. Мин беренчедән ул шул хәтле ягымлы, йомшак әти иде. Но үз вакытында таләпчән иде. Ул безне һәрвакыт эшкә өйрәтте. Уку буенча безне һәрвакыт өндәде. Уку кирәк дип, һәрвакыт уку ягыннан, һәрвакыт спортны онытмыйдыр ул. Көрәш, волейбол, футбол, йөгерү, су күргәндә һәрвакыт бездә шундый кызыклы итеп уйныйдыр, что кем тизрәк йөзеп килә, кем ничек, кем суда ничек китә, шундый кызыклы һәрвакыт безне спорт белән кертеп җибәрәдер спортка. Турнирны үткәрүнең максаты көчле көрәшчеләрне ачыклау, Инсаф Солтановның якты исемен киләчәк буынга җиткерү. Инсаф Сәетов белән инде без күптән таныш. Ул бик эшчән кеше, кешелекле кеше. Аны әйтергә була инде ул спортсмен да, артист да. Ул менә шулай иттереп, бөтенесен, бөтен нидә шулай әйдәп баручы җитәкче инде. Аның турында гел яхшы истәлекләр генә инде бездә. Ярышларда барысы 210 көрәшче катнашты. Командалар бик көчле. Основной инде безнең шул Актаныш, Әлмәт командалары, Баулыгы менә тоже бик күп кешеләр белән килде. Минзәлә менә соңгы елларда килгән югыялар килделәр. Көрәш бик кызу булыр дип өметләнеп калабыз. Бил алышу 2 келәмдә барды. Көрәшчеләр һәммәсе җиңүгә дәгъва белдерә. Мин 2 тапкыр дөнья чемпионы оттым, 4 тапкыр Россия чемпионы булдым. 4 тапкыр Татарстан чемпионы булдым. Көрәш белән 11нче ел шөгыльләнәм. 1нче класстан. Тайсуган мәктәбендә укыйм. Мин 5нче класста инде укыйм. Көрәш белән шөгыльләнәм 1 ел.
Benim bulan alanım ikinci orunda, üçüncü, birinci orunda. Min sportta уже 4-нче ел минем китте. Мин алдым 24-нче елда чемпион Татарстаным oldu. 7 килограмм гонять иттем. Россияда икенче место алдым. Тоже 7 килограмм кудым. Мин бүген беренче место алам. Мин бүген бөтенесен җиңәм. Егет сүзе бер була. Илдан Хабипов үз авырлыгында беренче урынны яулады. Көрәшчеләр көн дәвамында көч сынашты. Җиңүчеләргә кубок, медальләр тапшырылды. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шилтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Әлегә шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Булат Усманов. Сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.